Электронная вычислительная машина или иначе компьютер. Вам знакомы эти термины? А знаете ли вы, что такое компьютер? Нет? Между тем его называют первым в истории инструментом, усиливающим человеческий интеллект. Компьютерные знания нужны всем, от школьника до академика. Ведь электронное перевооружение труда инженера и компьютеризация обучения в школе – два важных условия всех научно-технических программ страны. Этот же портативный компьютер пока единственный такого рода. Впрочем, он вполне способен и сам себя представить. Бесспорно, изделие выполнено на высоком техническом уровне. Ребята учатся разговаривать с ЭВМ. Через годы они станут беседовать с машиной на ее языке, так же, как мы умеем разговаривать друг с другом. Говорящий компьютер понимает любой голос без настроек. Итак, диалог человек-ЭВМ. Где агроном? Отвечай. Агроном что? А если ученики устали, можно сделать компьютерную переменку и просто с ним поиграть. Это наша общая забота. Работников культуры, школы, родителей – помочь ребятам научиться тому, что так пригодится им в жизни. Тарих. Сәләтнең дә тарихы бик бай. Быел безгә 30 яшь. Мәгълүмати технологиялар форумыннан кайнар сәлам җибәреп, җанлы сәләтнең 7нче чыгарылышын башлап җибәрәбез. Шушы 30 ел эчендә сәләт нинди генә шәхесләр чыгармады, нинди генә кызык хәлләр булмады. Һәм менә шуларның берсе турында без алдагы роликта карап китербез. Сәлам дуслар, минем исемем Игорь абый һәм мин сезгә ул абуга якларыннан күп сәламнар җибәрәм. 2011 елдан бирле мин сәләт белән бергә яшим һәм киләчәктә дә алабыз яшәрмен дип калам. Сәләт Раушан аланында ял иттем, аннан анда Идаман булдым, Акбуйра аланында баш җитәк булдым, Олимпта ял иттем һәм баш җитәк булдым шулай ук. Миннән сорадылар, сәләт нәрсә ул, нәрсә бирде сиңа һәм гомумән хисләрең нинди? Сәләт турында мин бик күп әйтә алам. Сәләт миңа беренче чиратта иң якын дусларымны бирде. Сәләт мине гаиләле итте. Сәләттә мин күп нәрсәләргә өйрәндем. Кеше белән аралашырга, вакытымны дөрес бүләргә, йокының кадерен белергә, борчак ашарга һәм борчак боткасы ашарга. Ләкин мине бәлки мәзәкләргә өйрәтеп бетермәгәндер, ләкин нәкъ менә сәләттә мин һәрвакыт үземнең кәефемне шәп итеп тоям. Шуңа күрә сәләт турында бары тик уңай фикерләр һәм шундый уңай эмоциялар гына әйтәсе килеп тора. Хәзерге вакытта мин Алабугада яшим, эшлим һәм әгәр дә юлымда сәләт очрамаса, мондый урында эшли алмас идем дип уйлыйм. Сәләткә мең рәхмәт. Барысы өчен дә аны теге 1 минут, 2 минут эчендә генә әйтеп бетереп булмый. Һәм алга таба дагы шулай гел бергә булырбыз дип ышанып калам. Кемнәр бүгенге көндә сәләттә ял итә һәм бәлки Идаман, баш җитәк булып вакыт уздыралар. Сез бик бәхетле, чөнки сез дөрес мөхиттә, дөрес кешеләр белән, яхшы кешеләр белән. Менә шундый кыска гына сезгә сәлам. Килегез кунакка Алабугага. Сәләт, матур җәйләр. Иң беренче тапкыр биләргә килгәндә без дә нәкъ шушындый идек. Кычкырып, тавышлар калмый иде. Монда территория башка төрле иде. Эссе көн иде, әллә хәтерлим. Ашаулар да, кешеләр дә башка иде. Еллар уза, ләкин сәләт үзгәрми. Һаман да шундый ук яхшы кәеф. Динә кычкырыйммы? Минем белән дә шундый кызык хәл булган иде. 2014 елда сәләт азна кайда эшләгәндә. База безнең урманда урнашкан иде. Һәм без Айдаманнар үз арабызда урманда ниндидер җанварлар яши дип үзебез сөйләдек тә һәм үзебез иң мөһиме шулай бергә ышандык. Һәм төне буе әле дә истә без часовойлар кебек шушы базаны уйланма җанварлардан саклап яттык, йокламыйча. Әлеге хәлгә дә менә 10 ел вакыт узып киткән.
Яңгыр җыена бугай. Әйдәгез киттек студияга. Анда Гөлназ да сезгә инде кунак белән интервью әзерләп куйган. Барызга да сәлам, біз сізні өзіміздің жанлы сәләтнің студиясында сәлемлейбіз һәм бүгін бізде қонақта сәләт санақ алан директоры Руслан абый Сабиров. Руслан абый сәлем. Сәлем. Инде күреп торасыздыр, аның хәтта өстенә кигән киеме дә бош җитәк дигән сүздә дә IT дигән хәрефләр бар һәм бу юкка түгел, чөнки менә сәләт санақ аланы ул безнең форумның икенче аръягында урнашкан, фәнсләрдә анда безнең алан бара. Һәм гомумән ничегрәк килеп эләктең син Руслан абый сәләткә? Үзең син сәләт кешесеме? Мин үзем сәләттә инде 9 ел, беренче тапкыр сәлкеш булып сәләт Раушанга бардым. Аннары инде бардым форумнарга, аланнарга, волонтер булып, оештыручы булып, әйдәман булып, стаз булып күп бардым. Менә хәзер инде баш җитәк, хәзер инде менә директор. Санак белән синең мәхәббәтең ничек башланды? Санак белән минем мәхәббәтем 18 яшьне узгач та сразу башланды дип әйтсәк тә була, чөнки мин беренче барган аланым, әңгәмәләргә барган аланым әйдәман буларак нәкъ менә санак булды һәм менә 2018 елдан бирле мин санак белән бергә, санак минем белән бергә һәм без менә шушы юлдан бергә барабыз. Әле бит ул санак җәйгә алан гына түгел. Шулай бит. Тагын нинди проектлар бар әле алар? Санак дип әйтсәк инде, ул инде бер зур лаборатория дип әйтсәк була, санаклар дип атыйбыз без аны. Һәм менә шушы лаборатория кысаларына безнең менә җәйге сменабыз бар, ул санаклар дип атала. Һәм дә инде ел дәвамында 3 сменаларыбыз бар. Көз көне уза торган, кыш көне һәм яз көне уза торган сменалар бар. Сменалардан тыш безнең шулай ук күп чаралар уздырыла. Шулай барысы да IT-га юнәлтелгән, IT белән бәйле. Шулар арасыннан безнең хакатон уза, мәктәп укучылары өчен, студентлар өчен без менә анда балалар, студентлар белән татар теле, татар мәдәнияте үстерү өчен IT продуктлар булдырабыз менә шушы хакатонда. Менә бит бөтен тормыш, санаклыларның бөтен тормышлары да менә шушы мәгълүмат технологияләр юнәлеше белән бәйләнгән. Сменага әзерлек вакыты кайчаннан башланды һәм озак әзерләндегезме? Сменага дөресен әйткәндә без озак әзерләндек. Менә январь башыннан әзерләнә башладык. Һәм менә инде смена 16 көнне башланды. Һәм менә 15 көнне кичкә кадәр без әзерләндек. Без Әле хәзер дә әзерләнәбез. Әле хәзер дә әзерләнәбез. Иртәгә буласы чараларга хәзер дә әзерләнәбез. Без тупладык команданы, әйдәманнарны, остазларны. Biz topladık балаларны, әлбәттә балаларсыз инде сменаны уздырып та булмый инде. Һәм дә инде төрле чараларга әзерләндек, һәм дә инде менә шушы мәгълүмати технологияләр биләр форумына да әзерләндек, чөнки без монда да катнашабыз. Нинди катнашу этапларында сез монда чыгыш ясыйсыз? Ягъни нинди өлешләргә кушыласыз? Без мәгълүмати технологияләр биләр форумының спорт программасында катнашабыз, мәдәният программасында һәм дә инде экология программасында катнашабыз. Менә төрле шундый чараларда Җиңүләр яулыйсызмы соң? Җиңүләр дә яулыйбыз инде. Безнекеләр инде кичә шахмат буенча беренче урын яуладылар. Ой, котлап, алкышлап алырга кирәк сәләт санак аланына. Афәрин, афәрин. Безне шушы шахматка сайлап алу уздырганда менә шундый катлаулы процесс иде вообще. Менә бит шундый кызу процесс иде. Чыннан да, чөнки баш миен бик әйбәт эшләтергә кирәк әлеге уенны уйнау өчен. Һәм инде укыту программасына килгәндә нәрсәләргә өйрәтәсез балаларны? Без балаларга гомумән IT буенча дәресләргә өйрәтәбез һәм дә инде диджитал өлкәсендәге дәресләр буенча өйрәтәбез. IT-га килгәндә ул да булса программалаштыру буенча берничә дәрес, ул да булса Python буенча программалаштыру нигезләре, Java телендә программалаштыру нигезләре, Robloxта уеннар булдыру. Шундый авыр сүзләр монда яңгыр. Шулай ук олимпиадалы программалаштыру, олимпиадаларга әзерлибез балаларны, робототехника дәресләрен үткәрәбез, сайтлар булдыру юнәлеше бар, график дизайн юнәлеше бар, һәм дә 3D модельләштерү юнәлеше бар. Менә шундый күп дәресләр. Бөтен яклап балаларны үстерәбез. Бик шәп программа мен калса сез әзерләгәнсез балалар өчен. Һәм инде авыр түгелме балаларга менә бу ниндидер шундый аерым-аерымында Java-лар, нәрсәләрне һәм башкасын өйрәнү гомумән программалаштыру юнәлеше? Гомумән балаларга беренче көннәрдә авыр була инде ул ничектер кереп китәргә кирәк. Аннары балалар
бер утыралар да дәрескә кереп утыралар, аннан чыгасылар да килми, остазлар нәрсә генә уйлап тапмыйлар инде. Әйдәгез хәзер менә бу уенны уйныйбыз дип әйтеп карыйлар. Юк, алар утыралар, биремнәр шишәләр, утыралар, нәрсәдер өйрәнәләр һәм аларны гомумән теге дәрес биткәч тә остазларны җибәрмиләр, аларга сораулар бирәләр, алардан өстәмә биремнәр сорыйлар һәм дә инде менә шундый кызу менә шундый укыту процессы бар инде бездә. Миңа калса берничә елдан Иннополиска килгәч, анда нибары сәләт санак аланы сәл кешеләр генә утырачаклар. Һәм мин күреп торам, син безгә тагын бер нәрсә алып килгәнсең. Нәрсә икән ул безнең? Баядан бери күзем төшеп тора. Мин сезгә менә мондый кызыклы робот алып килдем. Ул да булса Lego Mindstorms наборыннан ясалган. Менә шундый мотор робот. Моны балалар ясадылар дәресләрдә. Алар башта аны үзләре булдырдылар, төзеделәр. Һәм дә инде шуңа бер программа яздылар. Менә шул программаны да сезгә күрсәтеп җибәрә алам. Димәк, балалар моны тулысынча үзләре ясады һәм программаны да үзләре язды. Программасын да үзләре язды. Менә хәзер ул кабына. Менә шундый кызыл утлары бар аның. Бу беләсеңме, шундый авыр теге йөк машинасы дип әйтәм дөрес булмасын, теге бар бит, саздан әйбәт йөри тора. Бу биләргә бик кирәк булыр иде хәзерге вакытта, чөнки яңгыр ява, менә сез дә ишетәсездер. Һәм бу бөтен юллардан йөри торган транспортка ошаган. Безгә фәнсәрдән монда килергә дә бик булыр шәгыйле. Әйдәгез хәзер. Куеп җибәрик. Менә китте бу. Һәм алга таба менә шулай итеп китте. Без озатабыз шулай итеп. Уңышлар теләп дигәндәй. Ул хәзер бу киләчәккә алып баручы робот инде бу. Ул хәтта безнең диварга да менәргә маташа. Менә бит балалар ясаган махсус җайланманың робот ничек эшләгәнен күрдек. Син бит үзең дә IT юнәлеше белән бәйле кеше. Әйт әле, үзең IT-шник буларак, сезнең һөнәргә хас ниндидер 5 тип фишка бармы, фишкалар? Бардыр дип әйтәм. Беренчесен үз мисалында әйтеп китәм. Менә ничектер менә IT өлкәсендә күп кенә укыту проектлары булдырыла. Һәм менә IT өлкәсендәге белгечләр күп кенә чараларда менә укытучы булып баралар, спикер булып баралар. Һәм менә шушындый IT өлкәсендәге теге укыту менә шушы хәзер бик популяр. Менә һәм күп кеше аның белән кызыксына, һәм күп кеше шул нигә бара. Тагын. Карыйк әле. Катлаулы сорау бирделәр миңа. Тагын нәрсә? Бик яхшы комьюнити дип әйтсәк була инде, теге бик яхшы мөхит IT белгечләре арасында. Алар бергәләшеп теге төрле конференцияләргә йөриләр, төрле чараларга йөриләр. Дәрестән соң да әйтәсе, хәтта эштән соң бергә каядыр теге катокларга баралар. Кыскасы, дуслык җипләре бик әйбәт яраклашкан берсебез. Хәтта бер төп фишканы мин дә беләм, ул да булса, IT өлкәсендә эшләүче кешеләр бер кая да бармыйча, рәхәтләнеп, өйдә генә эшли алар. Ансы да дөрес. Удаленка безнең теге төп сүзебез дип әйтсәк тә була инде менә. Һәм без күбебез өйдән эшлибез, һәм дә инде ул бик тә уңайлы. Бик зур рәхмәт, Руслан абый, сиңа шундый рәхәтләнеп аралаштык. Һәм сез дә карагыз әле, безнең балалар да сезгә бик кызыклы мәгълүматны җиткерәләр. Алда каралы рубрикасы. Карале, мин биләрдә. Карале, мин балалар белән видео төшерәм. Карале, мин туры таякка йөгерәм. Карале, шешәне сутам. Карале, без кояшта кызынып утырабыз. Карале, мин туры таякта. Карале, мин диңгез кырында. Карале, мин лимонад эчәм. Карале, мин модадан. Карале, мин дәрестә. Карале, атмышта атынабыз. Карале, зарядкага чыктым. Карале, бийбез. Чу-ча-ча, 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 чу-ча-ча. Карале, дәрескә барам. Карале, хот-дог ашыйм. Карале, сәләт кафега килдем. Карале, яңгыр яумый. Карале, сәләт сәхнәсе. Карале, дәрес алып барам. Карале, су ичәм. Карале, веб-сайт. Карале, сәлкешләр проектлар ясыйлар.
Карале форумда иң яхшы аланның исеме язылган. Карале, мин студияда, һәм бездә кунак бар. Skyengтан Soft Self Traga Singularity Hub җитәкчесе Колупаева Анастасия апа, педдизайнер, методист, укытучылар һәм методистлар өчен халыкара конференциялар оештыручы. Анастасия апа, исәнмесез? Исәнмесез. Кәефләр ничек? Шәп. Күреп торганыбызча, Анастасия апа инде әлеге сәләт вайбы белән тулайым үтеп чыккан, ләкин әле ахыргы фразаларын біз форум биткәнче ятларга дигән өметтә калабыз. Анастасия апа, первый вопрос, как вам сәләт? Мне очень нравится. Мне вообще нравится такой формат, как лагерей, форумов. Это очень здорово. Мы в детстве тоже были такие же. И я прямо как окунаюсь в какое-то свое детство в очень крутую атмосферу. Если не ошибаюсь, вы уже были в Саляте в 2019. Вы там тоже выступали как? Как спикер, да. Но я была одним днем, то есть я приехала, выступила, по-моему, несколько сессий и уехала. Угу. Как вообще вести такие мастер-классы именно детям? Дети очень благодарная публика, с ними всегда очень комфортно. Ну, то есть, может быть, мне, может быть, просто это моя специфика. Я тоже детям очень сильно захожу. Мы быстро находим общий язык, и это такие очень... Они очень много энергии дают, поэтому очень здорово. А с кем, так скажем, приятнее работать, с детьми или со взрослыми? Я с детьми больше люблю работать. Классно. Что вы преподаете, что вы делаете на этом форуме? На этом форуме я ребятам преподаю логику принятия решений. Я рассказываю про модели принятия решений. Это как раз один из self-skillов. Self-skills – это подразделение таких, наверное, многие знают про hard skills и soft skills. Это такие тяжелые навыки профессиональные, soft skills – это такие мягкие, гибкие, адаптивные навыки для жизни. Self – это как раз их подразделение, все, что связано с собой, саморегуляция, да, про себя. В том числе ответственность и ответственное принятие решений. Мы говорим про это, учимся принимать решения, играем в игры, которые связаны с тем, чтобы принимать решения, и делаем всякие классные выводы. Вот так. Анастасия, а если спросить обычным языком, что вы даете людям? То есть чему вы учите людей, не только детей, но и взрослых тоже? Да, но вообще я работаю, как раз про то, что я сказала, есть soft skills, это мягкие навыки, то есть я не учу их специальной профессии, или английскому языку, или математике. Мы сейчас работаем над тем, чтобы развить, я сейчас работаю с подростками в основном в обычной жизни, своей реальной работе, с подростками, и мы учим их тем навыкам, которые могут пригодиться им в любой профессии. Например, как коммуницировать друг с другом, как работать в команде, как креативно мыслить, как критически подходить к ситуации, как анализировать. То есть то, что им пригодится, неважно, будут они, я не знаю, учителями в школе, программистами, журналистами, кем угодно. То есть то, что им будет полезно в любой сфере и даже поможет им дальше, например, поменять эту сферу. Какие-то гибкие, адаптивные навыки. Вот такой подход к жизни, который... не совсем про профессию, а про все, что около нее, и такие навыки для жизни. А как вы сами пришли к этому? Очень медленно, очень долго и медленно. Я вообще училась на архитектора, и мне кажется, что это образование дало такой фундамент, когда просто надо очень много пахать, очень много работать. Ты просто ночами сидишь, работаешь, и поэтому теперь к каждой своей сфере я подхожу таким образом, что просто надо углубиться, много работать, много знать, много про все, и пока долго-долго ты ходишь, смотришь, люди постигают какие-то профессии, и ты понимаешь, что им не хватает, может быть, чего-то такого более простого. То есть он умеет очень классно программировать, но при этом он не может рассказать о том, что он классный программист. И этому можно помочь. Он, не знаю, какой-то человек умеет очень классно, я не знаю, писать статьи, но при этом он тяжело работает в команде. Какой-то человек умеет очень здорово, что он там может уметь очень здорово, не знаю, рисовать, но при этом он рисовать может, но идеи для своих рисунков придумывать не может. Но очень много завязано на том, что у вас есть какой-то узкий, классный профессиональный навык, и его стоит чуть-чуть дополнить, украсить всеми этими навыками для жизни, и ты уже можешь достигать большего, зарабатывать больше, не знаю, находить классные контакты. И это очень много приносит в жизнь человеку, ребенку.
отводить. То есть это все развивать можно? Да, человеке? конечно, конечно. Ну, у тебя есть база, ну, то есть, понятное дело, что есть какие-то люди, например, сразу более, не знаю, у них развита больше коммуникация, они там от рождения начинают быстро много болтать и так далее. Но можно развить этот навык. Если у тебя это не получается сейчас, это не значит, даже если ты вырос, тебе там, не знаю, 45 лет, ты все равно можешь прокачать навык коммуникации, навык презентации себя, навык работать, коллаборировать с какими-то другими людьми. Все это можно очень классно апгрейдить, и ну, для этого есть и специальные курсы уже сейчас, и плюс это можно апгрейдить через какие-то там, участие в каких-то специальных компаниях, принимать участие там, вот, в подобных мероприятиях, еще там, ну, мне кажется, например, многие спикеры не всегда спикерами являются, они, например, классные профессионалы в своей области, а приезжают, например, выступить перед детьми пару раз, вот так вот неделю повыступаешь, и ты уже вообще себя чувствуешь поувереннее, если честно. Вот, ребята тоже рассказывают, что у них, например, нет опыта выступлений в реальной жизни, а даже спикеров вы развиваете, на самом деле, не только детей. А вот ваши курсы можно, например, получить онлайн, не только вживую? Да, конечно. Я сейчас вообще, я работаю в колледже Singularity Hub. Это колледж от Skyeng. Skyeng, возможно, такая более популярная организация. Наш колледж чуть менее пока что. И внутри этой организации я работаю с конкретной группой детей. То есть у нас сейчас есть конкретные потоки детей, и мы прокачиваем у них навыки. И мы как раз делаем это именно онлайн. То есть дети все находятся в офлайне, они приходят в одно место, они с друг другом коммуницируют, выстраивают какие-то связи, то есть все, что от офлайна у них есть, но вся программа, в том числе и по софтам, по селф-навыкам и по софт-навыкам, дается им в онлайне, и они классно это могут делать в онлайне, никакой проблемы. А есть наблюдение каких-то результатов, например, человек пришел до этих курсов, и какой человек уже вышел после этих мастер-классов? Да, вообще, конечно, есть, конечно, но все вот эти мягкие, гибкие, адаптивные навыки, их очень тяжело замерить. Ну, то есть есть шкалы, но сейчас, если там, например, уровень английского можно измерить, есть понятная шкала. По знанию, да, у тебя все это есть. По математике ты можешь измерить, не знаю, программирование, ты тоже, там, сначала ты пишешь какой-то очень слабенький код, там, из каких-то очень простых историй, затем ты пишешь какие-то классные коды, это все очень легко измерить. А о софтах такое тяжело сказать. Но их можно обвесить опросником. Во-первых, есть селф-опросники. Ты можешь сам понять, а как ты себя чувствовал до этого, вот, например, в публичных выступлениях, да, это такой тоже софт-навык, который можно прокачивать. Ты там чувствовал себя сначала одним образом, и там через 3 тренинга ты чувствуешь себя иначе, ты увереннее. Может, ты еще не супер выступаешь, но, по крайней мере, тебе комфортнее. Это уже хорошо. Потом есть, например, peer-to-peer опросник. Я могу, например, вас спросить, а вот я выступала там 2 года назад, как это было, я выступаю сейчас. И вы можете мне сказать, вот там стало лучше, ну там оценить по какой-то шкале. И можно peer-to-peer, группа, есть какие-то специальные наблюдатели, которые постоянно оценивают людей там, по вот этому навыку. Это тоже есть. Но сейчас пока что такие. Немного субъективно, но когда ты соберешь несколько субъективных оценок, из этого уже можно что-то составить. Общий результат можно, например, выйти. То, скорее всего, человек, наверное, сам будет рассуждать, насколько он хорошо прокачался именно в этой сфере. Да. Сейчас это все равно то, что нужно самому человеку больше. То есть это меньше нужно для общества. Это не его какой-то профессиональный навык. Да? То есть это не навык, когда врач делает операцию. Тут, понятное дело, нужно, чтобы он правильно умел делать операцию. А то, как он выступает, если ему вот с этим выступлением часто это, правда, уже хорошо. Какие качества вы можете выделить детей именно с Солета? О чем они спрашивают вообще? О чем интересуются? Они очень... Ну, то есть это очень прикольная энергия. У ребят очень классно. Они очень тактильные, очень открытые. То есть все приходят к тебе обниматься. Куча людей меня нарисовала. У меня целая коллекция моих собственных портретов. Просят автографы, хотя как бы кто я, какой-то не Киркоров. Вот, ну то есть просят автографы, они очень открытые, то есть видно, что ребята не зажатые, они открыты миру, открыты новой информации, ты им рассказываешь, иногда просто приходят там ребята, могут быть сидеть у тебя там 9 лет, 12, 16, очень разная аудитория, и я понимаю, что, например, ребятам 9 лет чуть тяжелее воспринимать, но они все слушают, что-то спрашивают, подходят, очень много пытаются, как будто бы они за эту сессию пытаются побольше из меня вытянуть, чтобы уйти и дальше как-то это переваривать. Ну, то есть вот эта вот открытость новому, ну, это в целом качество детей больше, чем взрослых, но здесь это прямо напитано этим все. Қонақтарын былайғына жіберіп болмай, мен бірнеше татарша сөз әзірлеп қойдым. Қазір біз Анастасия апаға айтып, ол аларның мәғнәләрен русша аңлатып қараячак. Анастасия апа, 2 татарских слова. Вам надо попробовать объяснить, что они значат. Первое слово – это балалар.
Так, ну балалар — это музыкальный инструмент. Так. Деревянный, струнный. Какие звуки издают эти струны? Ну, что-то мелодичное, что-то такое, Почти правильно. под что поют. Тоже почти правильно. Да. Так, это что-то музыкальное все? Нет, это не музыкальное, это слово, даже связанное с вашей работой. Вы с ними и работали много, и сегодня. И это дети? Это дети, да. Это балалар, это дети. И они издают такие мелодичные звуки. Да. И второе слово, икенче сүз, это яңгыр. Может быть, это что-то связано с водой? Что-то... Это точное попадание. Да? Это дождь. Яңгыр — это дождь. Это и как раз таки это вам, это дождь аплодисментов за знание татарского языка. Спасибо. Спасибо. Анастасия апа, сізге бик зор рахмат. Рахмат. Да, рахмат. Несколько пожеланий нашим зрителям. Ребята, я желаю вам быть такими же открытыми, классными, потому что если вы будете открыты миру, будете видеть его изменения и не отрицать их, а только пытаться воспринять их к себе и попробовать настроиться на жизнь вместе с ними, все будет классно, у вас все получится. Удачи! Рахмат, Анастасия апа. Ничек бар, шулай сөйләштек. Киләсе рубрикада шулай атала бит. Ничек бар, шулай. Мында нәрсә жазылган? Укыдыгызмы? Мәгълүмати технологиялар дигән. Димәк, без дә хәзер мәгълүмати технологиялар биләр форумда һәм ничек узганын әйдәгез, карыйбыз. Биредә ябык вечеринка, ягъни ябык тусовка, ягъни ябык дәрес кыскасы. Әйдәгез, карыйбыз. Ничек ачаларсың менә? Астына гына керәм дә. Булай каршылганнар юк иде. Ничек сезгә мәгълүмати технологиялар биләр форум? Бик шәп, бик ошый. Нәрсәләр эшлисез? Бездә график бар, вот веб-сайт ясыйбыз, BIM проектировщик. Сез булачакта IT-шниклар буласызмы? Әйе. Вот IT ул минем. Шинекер. Әйе. Алга ошый бөтен дәресләр. IT сферасы. Бу эшлиме икән? Әйдә, кеше күрмәгәндә уйнап карыйбыз. Ярар, ярар, эшми. Мин дә акыллы кеше булып утырып торыйм әле компьютер артында. Кайсында пуск? Делитка басырга кирәк. Делит. Инде хәзер IT белгеч бул. Нәрсәләргә өйрәтәсез балалар? Безнең монда BIM проектирование бар, веб проектирование, финансовая грамотность әзрәк һәм квиз әзрәк научник информационный система буенча. Без монда күрдек, сезнең очратырган әйберләрегез бар. Әйрәм әзрәк очратып карарга. Хәзер кайрасы читабыз. Режим ожидания включен. A few moments later. Он там живой, нет? Стандартный процедура. Да. Исән чакта китеп калык. Монда персонаж ясыйбыз. Бу сезнең кем шундый? Кубрат ханга ошатып ясаган. Да, Кубрат ханга ошатып ясаган. Как тебе уроки? Что тебе больше нравится здесь? Ну, мне понравилось о нейросетях. Было хорошо. Кешеләр, без сезне яратабыз. С ребятами идет тренинг на принятие решений. Ребята очень прикольные, очень хорошие, очень заинтересованные. Это прям супер вдохновляет, мне очень нравится. Biz hozir o'yin o'ynaymiz. Bu o'yinda 5 komanda. Bu o'yinda durust turib, qarorlar qabul etish kerak. Ничек сезгә гомумән мәгълүмати технологиялар биләр форум рәхәт монда? Нәрсәләргә өйрәнәсез? Бик Опа, biz шуны өйрәндек, опа, biz моны өйрәндек. Искусственный интеллект буенча армия килеп, шулай итеп була икән, булай итеп була икән дип мин балаларның менә шул дәртләнүендә, хисләнүендә үзем дә дәртләнәм. Тагын да ныграк эшлисе килә, тагын да күбрәк эшлисе килә. Безнең бакчабызда бөтен нәрсәләр гөрләбсә, менә монда карагыз, кабачоклар бу. Яңгыр яуган инде. Тәмле инде. Борчак әйбәт була монда. Тагын берәр форумнан соң. Борчак ашарга килегез. Менә монда бөтен кешеләр үзләренең иң кадерле телефоннарын алып киләләр һәм куялар. Хәзерге вакытта без балалардан иртәнге якта телефоннарны җыеп алабыз. Аларны шуннан соң 3 сәгать заряжать итәбез, аннары балаларга шул номерлар аша кире бирәбез. Идез берсенә фотога төшәбез.
Biz мәгълүмати технологиялар биләр форумда идек. Бүгенгә шулар. Тамам. Ничек бар шулай рубрикасын карап киттек. Ничек сиңа, ничек? Ничек бар шулай, әйбәт шулай. Син көндә бик матур уздыргансың. Менә әле карап утырдым, мин караганда, мәйтем шунда чәчне җил тузгыткан булган дип кенә уйлап утырдым. Бүтән бер фикер килмәде башка. Мин аны уйладым, син үзең шулай салып куйгансың дип. Юк. Мин әле дә хәтерлим, 20-30 еллар фильмнарында Мерлин Монро махсус шулай итеп төшереп куя чәчен монда. Һәм аны майлап куя нәсәбләндер. Мәйтем, Гөлназ апасы димәк шул якка тарткан әзрәк дип. Минекен биләр генә майлады, шуның белән шул дигәндәй. Сезгә дә ошагандыр дип уйлыйбыз, һәм инде сезгә бәлки ниндидер безнең рубрикаларыбыз күбрәк ошыйдыр. Безгә комментарийларга язсагыз, без сезгә алдагы тапшыруларда һичшиксез исәгепкә алырбыз һәм шулай ук сезгә шундый рубрикаларны күбрәк тәкъдим итәрбез. Кая язалар комментарийны безнең комментарийны безнең YouTube-ка һәм ВКонтактега язалар, һәм без аларны укып китә алабыз. Мин YouTube-ка кирдем, монда беләсезме, шуны хәтле күп итеп язганнар. Бар комплиментлар, бар сораулар. Барсына җавап бирәсез. Араларында бер тәнкыйть та юк, күбесе мактау һәм сорауларына. Менә мәсәлән, иң беренче комментатор язган традицияларны бозмыйча, сәлам дуслар дип эфирне башлыйм әле дигән. Менә бит достыбыз язганбыз. Күп сәламнар Фиска, ул һәрвакыт безне карап бара һәм әйдәгез әле бөтен группа белән ашлай көчле алкышлар бүләк итеп алыйк. Беләсезме, ул тугры тамашачы, тугры тамашачы яратабыз бит. Ул башлаганчы килеп утыра беренче рәткә шулай. Һичшиксез. Телевизор каршында һәм көтә. Ул хәтта менә бүген генә ишеттем, име? Жанлы сәләт эфирлары башлаганнан бирле берсендә калдырмыйча һәрвакыт карап бара икән. Менә бит. Аның өчен махсус бер премия уйлап чыгарга мин тәкъдим итәм. Сәмрухта иң тугры жанлы сәләт караучысы дип. Менә яхшы. Сезгә дә бу фикер ошаса, анда лайкларны җибәрегез. Киттек әйдә алга таба. Руслан абый язган Сабиров. Менә бит кирип чыкты. Хай, сәламнар Руслан абый сиңа да, шулай ук сиңа да, сәләт санак аланына да. Кабул итә алабыз. Бу хай татарча хайма, әллә инглизчә хайма, әллә татарча хайма инде бу? Юк, бу инглизчә хайма алгасы. Чөнки Руслан абый бит айтишник, IT-да инглиз теле ул терминнар күбрәк кулланыла. Су урынына кулланыла. Татарча терминнар нәрсә урынына алайса? Татарча терминнар хава. Хава? Хава бит күбрәк исраф ителә, кабул ителә. Ләкин хава күбрәк кирәк. Хавадан башка. Хатын-кыз белән бәхәсләшү ул бик уңышлы әйбер түгел. Китик алга таба. Биләрдә яңгыр явамы дигән? Биләрдә хәзер туктады инде, диме? Ләкин көне буена яңгыр бик күп яуды. Хайрангана. Салават абыйның җырындагы кебек. Килә ява, ияләшкән бер булат. Туңмадыгызмы дигән? Ишедеңме син менә? Беләсезме, мин килгәндә шундый рәхәт кенә һава торышы иде. Ләкин әзрәк кенә менә шундый туңган мизгелләр сизелә тәндә, ләкин җанлы сәләт ул җылы сәләттә эшләй. Ул кайнар сәләттә, ул рәхәт сәләттә. Шуңа күрә ничектер салкын турында уйлыйсы килми әлегә. Кем белә, бәлки төнлә белән бу сүзләр өчен мин үкенеп утырырмын бит. Әлегә комфорт 100%. Син ишемәсен өчен без сиңа шуңа күрә менә шундый матур толстовка биреп куйдык. Син яраткан төстә ул хәтта. Дөрестән дә шундый матур. Шундый матур. Күксендә. Бүген бит болот, күкне күрмибез. Монда булса да күрик дип. Без киеп куйдык инде. Рәхмәт булсын сезгә. Җанлы сәләт яратам сезне дип язганнар бу. Без дә яратабыз. Бик яратабыз. Менә ел сайын шушы оештыручылар минем бергә чакыра, сагынып кайтам, сагынып китәм. Һәм тагын кайтам. Шулай итеп менә 3 ел йөрибез. Кичке чарада нәрсә була дип язган Зилә исемле караучыбыз. Ой, бүген кичке чара бик рәхәт булырга ошап тора, чөнки безнең бүген Хакатон ТВ дигән кичке чара булачак. Ягъни хәтта терминнар да шундый IT юнәлеш белән бәйле. Безнең аланнардагы сәлкешләр, әйдәмоннар төшәр төрле фильмнар. Үзләре. Үзләре. Һәм бүген шуларны тәкъдим итәчәкләр. Кыскасы бик күңелле булачак. Бу кыска метражлы фильмнар бит. Бер сәгатьлек түгелдер бит. Юк. Ләкин гомуми курсаң, бер сәгать булай. Ләкин менә шушындый һава торышы, ул бит үзеннән үзе пледка төренеп,
кино карый торган хатыр Конар, шейме. мәтрүшкәле чәй белән дә булса, Ансы сәләт юк. кафедан аласыз да. О, менә ансы Менә бит булса. менә. Син хәзер идеал кичне ясап куйдың, шулай бит. Әйе, Моны инде тормышка хронология. гына ашырыз кала. Тагын бар монда булай дип язганнар. Яңгырда явып тора кебек спорт уеннары белән ничек форумда хәлләр дип язган Илдар исемле тамашачыбыз. Дөресен генә әйткәндә, әле менә кичә булырга тиешле спорт уеннарының кайберләрен күчерделәр, чөнки яңгыр яуды кичә дә шулай. Ләкин менә Руслан Аби Сабиров та әйтеп китте, шахмат буенча безнең җиңүчеләребез билгеле, ул да булса сәләт санак аланы. О. Һәм инде Җиңүчеләр. Җиңүчеләр. Ничә без алайсалар? Алкышларга кирәк кичексез. Һәм тагын башка ярышларда җиңүчеләр бар. Мәсәлән, мини футбол буенча Кыдракхан аланы безнең беренче. Волейбол буенча Аспару хан аланы. Аларга да алкышларга кирәк. Һәм әле шулай ук алга таба да безнең булачак төрле джем сессияләр, әле төгәлләнмәгән спорт ярышлары. Бу әле берничәсе генә шулай. Әйе, берничәсе генә. Мин яратканы боча уены, менә кем җиңгән икән ансын белмим. Менә бүген кичке чарага баргач. Аңа ничек әле бу чуйны? Боча уены анда шундый түгәрәк шарлар бар, аларны атасы. Әйе. Һәм кем иң беренче тик атылган түгәрәккә якынрак килә, менә шул җиңә. Бик кызык, бик интригалы уен. Үзеңнең уйнаган бармы? Карап кына торган бар. Бик кызык уен дип сөйләп. Ну, карап торганда кызык шундай. Яхшы. Менә монда Азат исемле тамашачыбыз тагын бер тапкыр ассызлыклап узып киткән толстовкаларыгыз бик матур төсле килеп тора. Сиңа комплимент тагын бер, Рамил. Менә бит миңа калса, син бу төсне һичшиксез кертергә тиеш үзеңнең гардеробка. Иң туры килгән төс. Бу минем гардеробта берәү дә юк иде дип Менә хәзер булырга тиеш. Уйлап утырам, менә. Монда тагын язганнар толстовка ут дигән. Бер төркем кешеләр ахрысы шундый әлеге толстовкага мәхәббәтләре уянган. Рәхмәт яусын тамашачыларга шушы матур киемнәр. Киемнәргә килгәндә булар бит безнең барысы да безнең дусларыбыздан бит шулай бит. Әйе, әлбәттә, булар барысы да безнең дусларыбыздан, ул да булса безнең партнерларыбыз, Сәләт Стор кибете безгә һәрвакыт шундый матур киемнәрне бирә, һәм сез аны шулай үзегез дә кемнәр биләрдә мөмкинлектән файдаланып барып карый. Мондыйлар бармы тагын? Мондыйлар юк, бу бик шундый лимит. Мин тагын бер 3 алырмын дигән булмады. Сәләт форумын оештыручыларга, күрсәтүчеләргә, баш җитәкләргә, идаманнарга бик зур рәхмәт дип язган. Балык бистәсеннән кайнар сәлам дип яза. Алина исемле тамашачыбыз. Балык бистәсеннән кайнар сәламнәр, рәхмәт безне каравыгыз өчен. Без дә сезгә шулай биләр җиреннән, шушы кырда урнашкан студиябыздан сәламнар җибәрәбез. Без бит әле дөресен әйткәндә, әйтмибез дә бу турыда. Һәрвакыт бит кырыш инде. Кеше бит уйлый, моны нидер студия каядыр шәһәрдә дип уйларга мөмкин, ләкин юк, сез ялгышасыз. Без әлеге моментта биләрдә, менә урамда биләрдә, әле хәтта яңгырда чыккан тавышлар ишетелергә мөмкин. Кыр уртасында менә шушындый студия. Бу инде әлеге җанлы сәләтнең үзенчәлеге, иң төп үзенчәлекләренең берсе дип әйтик, шулай бит. Шуңа җанлы дип атала да инде, чөнки монда чын мәгънәсендә күңел бар һәм бөтен нәрсә ничек бар, шулай барлыкка килә. Әлбезендә тагын бер комментарий калды. Безнең, мәсәлән, яңа гына кунакка килгән безнең спикерыбыз Анастасия апа, яңгыр дип анда йөрәкләр, чәчәкләр җибәрә. Әйдәгез әле аңа да шулай көчле алкышлар җибәрик. Передаем вам привет большой. Без бит аның белән шушы сүзне дә бит. Тәрҗемәсен өйрәндегез. Димәк, истә калдырган әлеге сүзне. Менә бит, димәк, уларның башында калып, тагы да күбрәк татарча сүз запасы белән үзенә кайткач та кем белә, бәлким сөйләшә дә башлар. Әйе, бик мөмкин. Шулай бик зур рәхмәт, бик рәхәт сезне карарга, рәхмәт. Руслан абый топ, Игорь абый дип тә язалар. Сезгә дә күп сәламнар, рәхмәт безне каравыгыз өчен. Һәм Әдип Әлмирдән шулай сәламнар килеп җитте. Сәлам биләр, сәлам сәләт, җанлы сәләткә рәхмәтләр дип язган. Әдип Әлмир сәлам, без сиңа кайнар сәлам җибәрәбез. Менә монда YouTube каналда да безнең комментарийлар өстәлде. Мәсәлән, Айгөл апа Габдрахманова да язган, сәлам, җанлы сәләт дигән. Айгөл апа, сезгә дә көчле сәламнар, алкышларны җибәрәбез. Һәрвакыт кәефегез шәп булсын, яңгыр булса да, сәләттә икәнегезне онытмагыз. Кәефегезнең шәп булуын телибез без сезнең белән монда. Мондый кешеләр булганда, мондый тапшырулар булганда, гомумән сәләттә булганда һава торышын карыйсы да килми. Безгә кояш булса да, уңайлы шушы салкынча һава торышы булганда да, ул ничектер киресенчә
кешеләрне берләштерә торган хава торышы. Җылылык эзләп, күбрәк аралашасың, күбрәк хәрәкәтләнәсең һәм башкалар менә бу барлык факторларны җыеп алсаң, бу хава торышы киресенчә безгә файда алыр. Рәхәтлек тойыла. Һәм менә синең дөресен әйткәндә киемең турында бик күп сөйләштек, һәм син безнең партнерлар турында искә алып үттең, әйдә калган партнерларыбыз белән дә безнең танышып, искә алып китик аларны. Беренче рәттә ул әлбәттә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы, шулай ук Алабуга политех безнең спикерларыбыз менә мин бүген очыртып карадым бит әле. Коптерлар менә алар нәкъ менә безгә монда киләләр, спикерлар булып, безнең партнерларыбыз булып, һәм балаларга яңа белемнәр бирәләр. Шундый кызык булды. Сиңа да киңәш итәм барып карарга. Әлендә икенчесе калды, исән. Бердән-бер булган булсаң, соң калган балаларга нәрсә калыр, шуңа күрә мин әлеге видеоны карап кына торырмын. Кайф төшеп киткән саен шуны карап, үзрәк. Шулай бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез Созвездие йолдызлыкка, алдынгылар хәрәкәтенә, алар белән без инде 6нчы форумда күрешербез. Шаян ТВ телеканалына, Сәләт Стор кибетенә һәм Яшьләр дипломатиясе академиясенә күп сәламнар һәм рәхмәтләребезне белдерәбез. Шундый рәхәтләнеп без инде көн үткәрдек бүген һәм ул шәп төгәлләнсен өчен бер нәрсә җитми безгә. Нәрсә җитмәскә мөмкин инде. Иҗат җитми миңа мәсәлән. Иҗатка мин дә шулай дип карыйм. Дөрестән дә менә бу әлеге чыгарылышка ул өстәмә шундый бер нур булып ятыр иде, әйме? Әйе. Тагын да җылы булып китәр иде. Әле бит кеше күрми, шушы кадр артында күпме команда эшли, шулай бит. Әйдәгез аларга да хуш бабай әйтик әле. Без монда икәү генә утырабыз, ә монда дистәләгән кеше кемдер яза, кемдер карый, кили, утын, тавышын, бөтен төшерү моментларын, шулай бит алар белән көне буе менә шулай эшләү үзе бер рәхәт. Шуңа күрә инде әле бу тапшыру чыгарылыш бетмәсә дә, без инде киләсесе турында инде сагынып көтеп торабыз. Әйе, һичшиксез, һәм шулай ук сез дә сагынып көтәрсез дип уйлыйбыз безне иртәгә шушы вакытта. Һичшиксез безгә кушылырга онытмагыз. Ә хәзер инде сезгә тагын да җылырак булсын өчен, тагын да рәхәтрәк булсын өчен безнең баш җитәгебез, Кудракхан аланының директоры Алсу апа сезгә иҗади бүләк әзерләде. Сез иҗади бүләкне карагыз, ә без сезнең белән киләсе очрашуга кадәр саулашабыз. Гөлназ апа, бик рәхмәт. Рәхмәт, Рамил абый. Иртәгә кадәр. Сау булыгыз. Алсу апаны карыйбыз. Һәр вакыт бергә синең янда, синең көчең ышанычлы яклап буларак сизелә. Минем уйларым чиста, монда тынлык кына. Кулымнан ышанып тотып тор, син мине якла, сакла. Чисталыгы тигәндәге чишмә суларда кебек, безнең исем миңа җәннәт күрерлек. Дөрестлек һәм тынлык, син минем бүләгем, минем гаиләм. Кышта яңгыр җилне капласа да, кояш төпсез төнлә югалса да, тоясың эштән, бу мәхәббәтем, бу бөтен дөньям. Йөрәктә булсам, сине тоям. Безнең хисләр йомык түгәрәктә, сүзләр юкка таралган. Ялгызлык күрдем синнән башка. Күк белән җир арасында якты йолдыз булдың, юлны яктырттың миңа. Аяз күктән бәхеткә сине тоттым, кыенлыклардан саклаучы булдың. Биек таудан сине хәтта төшерәм, сине беркем алмасын дип йөгерәм. Жәлләмә миңа җанлы карашыңны, жәлләмә миңа матур сүзләреңне. Яратуны сүз белән әйтеп булмый, йөрәгемне сез йөрәгем алдан. Чисталыгы тирәнлеге чишмә суларда кебек, безнең исем миңа җәннәт күрерлек. Дөрестлек һәм тынлык,